Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 9 ноябрь иртәсендә студиядан сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телим. 9 ноябрь тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле икән, шуларның берничәсен барлап алыйк. Uzun yıl günler olsa da balalar için kızıklı tamaşalar devam eder. Mesela bugün Şulpan Medeniyet Үзәгендә Мырау Батыр музыкаль спектакле күрсәтелә. Режиссеры Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Илдар Хәйруллин. Сәнгать җитәкчесе Татарстанның халык артисты Шулпан Закирова. Рәхим итегез. Бүген бездә студиябызда кунакта Казан шәһәре филармониясе артистлары, Татарстанның халык артисты Резида Шәрәфиева һәм Гөлназ Гафурова. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хуш килдегез. Рәхмәт. Көзге моңсу көнне шулай матур итеп, кояш кебек балкып килеп кирдегез безнең студиябызга. Чынлап әйтергә кирәк, менә инде Казан шәһәре филармониясендә сезон башланып китте. Метро белән йөрүчеләр күрә торганнардыр. Чат сайын сезнең афишалар берсеннән-берсе матурлар балкып торалар. Чынлап та сездә һәр көн сайын концерт, һәр көн сайын бәйрәм дип әйтергә кирәк. Шулай бит. Һәр көн сайын тамаша, гөрли безнең Казан филармониясе. Аллага шөкер, чөнки безнең үзебезнең бинабыз бар. Һәм инде бинаның нинди генә бит әле. Безнең Казан шәһәребездә Шулпан мәдәният йортында менә шундый матур чаралар уза. Һәм инде әйтәсем килә, ул концертлар гына түгел, ул музыкаль спектакльләрдә, оркестрга кушылып, мульт концертларда. Әле аннардан тыш безнең Казан шәһәр филармониясендә, балалар филармониясендә гөрли. Һәм инде менә бүген инде әкрен генә таныштырырбыз барысы белән. Искиткеч менә музыкаль спектакльләр дип башлап җибәрдек сүзебезне. Чынлап та балалар өчен музыкаль спектакльләр бу бик кирәкле эш иде. Һәм чынлап та сез бу эшкә алынып киттегез. Аллага шөкер. Музыкаль спектакльгә килгәндә балалар да, олылар да рәхәтләнеп карыйлар. Һәм инде алардан рәхмәт хатларын ишеткәч, без дә инде тагын да дәртләнеп брәк китеп, шул спектакльләр, музыкаль спектакльләр кирәк икәнен аңлыйбыз концертлардан тыш. Һәм инде бит әле аның үзенчәлеге нәрсәдә? Безнең Казан шәһәр филармониясендә эшли торган артистларыбыз, җырчыларыбыз тамашачы алдында актер буларак ачылалар. Күп кенә тамашачыбыз әйтәләр, бу минем кичкенә чагымда карый торган Мырау Батыр спектаклен. Без үзебезнең балаларыбызны, инде ничә буыныбызны, менә бу спектакльне дәвамын күрәбез диләр инде. Һәм инде чыннан да мин үзем кичкенәдән Илдар абыйның уйнаганын күреп үскән, һәм инде анда тычканнар йөгергәнен, Мырау Батырның анда аларны куып йөргәнен көтеп кенә тора идем. Һәм инде бүгенге көндә мин бәхетлемен. Илдар абый Хәйруллин белән менә шундый зур эш алып баруыбызда инде. Һәм инде бүгенге көндә Мырау Батыр спектаклендә Мәрьям ролен башкарам. Минемчә, бу спектакль чыннан да балалар өчен, олылар өчен менә бөтен гаиләне берләштерә торган спектакль. Менә шулай дип әйтим әле. Төрле буынны. Безнең балачак дөрес әйттегез. Шул Мырау Батырны карап үсте бит инде. Һәрберебезнең үз Мырау Батыры. Һәм инде хәзер менә бүгенге заман балаларының да Мырау Батыры булды. Балалар өчен дә кызыклы спектакльләр куясыз, улылар өчен дә әйбәт. Һәм Резида ханым, сез аларда да бик матур итеп катнашасыз. Менә бер проектны әле йолдызлы агентлар дигәнне куйдык без былтыр, берничә тапкыр. Шунда инде без уйныйбыз да, җырлыйбыз да, биебез дә, биюләр дә куйдылар, биедек тә бик матур диделәр. Инде тамашачылардан шундый матур ниләр килде, кайтавазлар килде. Шуңа күрә бөтенсен дә эшләргә тырышабыз инде. Үзебезгә үзебез ошыйбыз, үзебезне үзебез яратабыз, шакката менә бер-беребезгә. Кара ленчик булдыра дия. Менә монысы иң мөһиме. Һәм тиздән бит әле сезнең шулай ук Шулпан мәдәният йортында безнең сольный концертыгыз да көтелә. Сольный концертыбыз көтелә. Бу концертта без Рафаил Якупов, Рауил Галиевны да чакырабыз кунак итеп.
матур гына концертларыбыз көтелә. Менә Казан шәһәр филармониясендә, үзебезнең Сәйд Галиева бинасының сараенда, шушындый ноябрь ахырында без тамашачыларны көтеп калабыз. Işanam kileşen bugenge Işanam yazmışım tiksindesin bulsam Kuklerine hışalam Işanam mitsina ışanam Işanam kileşen bugenge Işanam yazmışım tiksindesin bulsam Kuklerine hışalam Işanam mitsina ışanam Шулай безнең Казан шәһәребездә, Чулпан мәдәният йортында, безнең Казан шәһәр филармония артистлары белән балалар өчен дә, олылар өчен дә төрле проектлар бар. Мәсәлән, балалар өчен мульт проектлар бар. Мульт концерт дип атала инде. Ул безнең менә балалар килеп инде экраннардан мультфильм карап, тере тавышка артистларыбыз шул мультфильмнардан яңгыраган җырларны башкаралар, оркестрга кушылып. Олылар өчен безнең төрле фильмнардан яңгырый торган кинофильм җырларын башкарабыз. Менә шундый проектлар да бар. Анда инде менә минем әним барды, минем туганнарым барды олы яшьтәге. Алар инде елап чыгып киттеләр. Бүтән зал җырлый. Бүтән зал җырлый. Менә күптән түгел генә безнең ретро җырлар дигән концертыбыз узды. Анда инде бүтән халык микрофонга, кулга микрофонны алып, җырчылар белән бергә берлектә җырлап, сөенеп кайттылар. Бик кайт авазлары шул хәтле иде, менә искиткеч. Шулай яңа елга багышланган яңа премьерабыз булачак. Урыс телендә «Три богатыря». Әйтәсем килә, урыс телендә дә, татар телендә дә безнең менә төрле чаралар уза. Хөрмәтле әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз, оныкларыгыздан алып рәхим итегез безнең Чулпан мәдәният йортына. Һәм инде менә бүген Морабатыр спектаклендә сезне көтеп калабыз. Инде яңа елга багышланган чаралар, шулай сезне төрле спектакльләр көтеп кала. Бик зур рәхмәт бүгенге тәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без, хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Башкалабызның мәдәни Казанында тагын ниләр бар? Моны без алдагы сюжеттан карап белербез. Әлегенә сез легендар җырчыбыз Илһам Шакиров репертуарыннан «Синең хакта» җырын Ями Music Band музыкантлары һәм солистлары башкаруында тыңлап үттегез. Музыка дигән тирән диңгез эчендә ничек җиңел йөзә бу талантлы яшьләр, талантлы музыкантлар. Ями Music Band төрле юнәлешләрдә иҗат итүче музыкантлар төркеме. Менә шулай бергә алар 11 ноябрь көнне филармония концертлар залында узачак Илһам Шакировка багышлау кичәсенә әзерләнә. Безнең ике концерт булды инде булны. Берсендә яңгыр иде, икенчесендә салкын иде. Ничектер рәтенә китереп булмады азагына кадәр. Шуңа күрә ышанып калабыз 11 ноябрь көнне бөтен булган программаны сыйфатлы итеп безнең тыңлаучыларга күрсәтәбез. Әлеге чарада беренче чираттан безнең өчен беренче шундый опыт. Без концерт залында ясыйбыз.
600 кеше тирәсе сыя филармониягә. Сцена буенча, сәхнә буенча ничек безнең концертны кешеләргә икенче төрле күрсәтергә. Менә анда сюрприз булып кала, чөнки филармония залы шунда инде бераз аутентичный дип әйтергә була. И без бераз ничектер форматны үзгәртергә телибез. Филармониягә килгән кешеләр гомер буе йөри торган безнең концертка килеп, бераз шунда сораулар барлыкка килсен. Булай да концертны ясап була микән дип. Оказывается. Илһам Шакировның төрле елларда башкарылган легендар җырларын Yummy Music Band яңача итеп башкара. Әзерлекләр Аллага шөкер барысы да яхшы бара. Көн саен диярлек репетициялар. Безнең репетициялар бик күңелле бара, чөнки без һәрберебездә иҗат кешеләре, безнең менә шулай бер-беребезне куәтләп, Илһам абый Шакировның җырлары белән илһамланып, шулай иҗат итеп барабыз. Әзерләнәбез. Шунда бер үзәк. Илһам Шакировның да клиплары бар анда. Бик күп артистлар шул вакыттан, шул Камал театрында клиплар төшергәннәр. Без Тинчурин театрында киемнәрне таптык, шул 70-80 елдагы пиджакларны, костюмнарны. И менә шулай итеп Бик күп, чөнки алар инде минем балачагымнан гына түгел, минем әтиләремнең балачагыннан хәтлек ишетелеп, безнең халык белән яратылып килгән җырлар. Шуңа күрә аларны җырлау бик рәхәт. Тагын да рәхәт, чөнки без аларны үзебезчә, заманча итеп башкарабыз һәм заман яшьләренә үтеп кирлек итеп башкарабыз. Әлеге концертта 100% тере тавыш яңгырачак дип искәртте оештыручылар. Тамашачыларга килегез дип әйтәм, чөнки мондай концерт бер кайчанда булмаган, ул беренче тапкыр, ул бик стильле, что-то новое, русча әйткәнчә. Һәм инде күп энергетика була, күп эмоциялар алырсыз. Yummy Music Band төркемен федераль музыкантлар да югары бәяли. Күптән түгел егетләребез Культура федераль каналының эфирында клуб Шабыловка 37 тапшыруында булып кайтты. Һәм анда да сау булашабыз, исән-имин булыгыз.